Безнең беренче келәмдә менә хәзер 3 үлчәү авырлыгында инде 4 үлчәү авырлыгында көрәшләр бетте. Беренче, икенче урын өчен генә көрәшәбез. Икенче келәмдә безнең ике көрәш калды. Шул ике көрәштән соң көрәшне күчерәбез беренче келәмгә. Монда Бер генә балл. көрәшәбез. Беренче Зәңгәр икенче төсле урын өчен. көрәшчеләр. Яшел көрәшчегә бер балл. 60 килограмм чакырабыз сезне. Беренче икенче урын өчен көрәш безнең башланды менә. 60-та. Өченче, дүртенче урын билгеле. Рафиков Руслан 2-1 исәбе белән җиңеп бара. 60-ка безнең менә өченче, дүртенче урын өчен урыннар билгеле. Өченче урында Сивик Шамил Казаннан, Галиев Айрат Нормадан дүртенче урында, һәм беренче, икенче урынга Исмуратов Алып бәяләмә. Дамир белән Балтачтан Ахметханов Илдарны чакырабыз монда. Беренче келәмдә безнең финал, финал ярышы уже. Сабан туеның батыры өчен көрәш башлана. 60 килограмм. Аннан соң әзерләнеп тора 70 килограмм. Муллахметов Илнар, Школин Нурфат. Алып бәяләнми. Әнә монда чыгып калган бу веста. Бу веста таныталар Көрәшнең әле. соңгы минуты бара. Исәп 2-1 Садуллин белән Рафиков Руслан файдасына. Асхадуллин. Саватмы? Хөрмәтле хатын-кызларыбыз, сезне шулай ук инде мәйданыбызның уртасына чакырасым килә. Капчык киеп йөгерү ярышларына. Хатын-кызлар, әйдәгез әле, барыгызны да үзем янына чакырам. Кул күтәреп торам, хөрмәтле хатын-кызлар. Әйдәгез әле, капчык киеп йөгерү ярышларына барыгызны да көтеп калабыз. Илебезнең Балтачыбызның нечкә биләре, барыгызны да үземнең янына чакырам. Капчык кию ярышына катнашырга. Хөрмәтле хатын-кызларыбыз, әйдәгез, кем тизрәк килә, шул әлбәттә инде үзенә чынлап җиңә. Алып бәяләнми. Зарипов. Зарипов Рушан. Алиев Айдар. 5 секунд вакыт калды. 4 Вакыт, вакыт, вакыт. Зарипов Бу Рушан, очрашуда Алиев Айдар. 2-1 исәбе белән Рафиков Руслан Яңгулдан җиңү яулады.